Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Нурсия апа, менә хәзер бүген көндә сез көндәлек чыгардыгыз фәнисируллыгын, әйме? Ул нинди максат белән чыгарылды? Көндәлек ничек каршы алдылар якыннарыгыз, башка кешеләр? Инде максаты инде ул үзе исән вакытта инде ягъни чыгарага дип әзерләде, үзе редакциялады инде. Аннан соң хөкүмәт исәбеннән чыгарага дип менә редакциягә алып бардым нәшриятка. Ну чыгармадылар. Шуннан кирәп кайтып, аннан соң әйтте инде, әгәр дә без квартираларга җыйнадырык инде. Ремонтка дигән акчага китаплар кыйммәт бәя белән чыга бит инде бик. Квартира ремонтларга дигән акчага китапны чыгарса каршы түгел. Юк, мен бер кышын жакшым без бик китапларны үзебезнең исәпкә чыгардык. Гомер буена фәнискә то кагаз җитмәде, то нәрсә җитмәде. Яткан кешенең бит аны үзе барып җирмәгәчтән теге үзе барып җирән кеше турдан-тур барып рәхмәт сөйләшән итә, телефоннан сөйләшкәндә. Гомер буе телефонсыз да интектик бит әле без анысы да бар. Телефон кирәшне, телефоннан бит сөйләшергә теләмәсә трубканы куя, сөйләшми. Чиновниклар шулай бит инде. Булай халык әйбәт кабул итте инде. Китапны. Ну көндәлекне сез үзегез чыгарттырдыгыз инде. Үзебезгә безгә чыгарттырдык инде без аннан. Ну фәнисисен вакытта алып барган инде мен нәшриятка вакытта Дамир иде. Фамилиясын онтам Шакиров мушында. Чыгармады инде вообще. Хәзер инде сез үзегез чыгарттырдыгыз. Ну аннан соң инде шул нәшриятта чыгардык без. Ну үзебезгә чыгардык. Үзебез белән. Фәнисируллин исән түгел име, исән? Юк, фәнистән чыгардык. Аны истәлегенә багышлапмы? Фәнис яни аны редакторды битергән инде. Булай. Әйтәм бит фәнис барында редакциялар битергәннән соң яна алып барган идем инде. Олмады инде чыгардым. Анда шәхсән көндәлек бит ул. Менә кайбер шундый кискен сүниләр бар, язулар, җөмләләр сезнең өчен бүтән кешеләр ничек кабул итте, менә якыннар, белгән кешеләр нәрсә дип әйттеләр соң? Аны укыган кешеләр көндәлекне. Ну, вообще ул көндәлек турында әйбәт фикер булды. Аны хәйран гына алдылар да инде. Сатылмады дип әйтмим. Аннан булай беркем дә начар дип әйтмәде инде. Әйбәт диделәр инде. Бәлки үпкәләүчеләр дә булгандыр, килеп әйткәннәре булмады. Килеп әйтүче булмагач, мин белмим. Ну, нәрсә үпкәләрлек әйбер юк инде, бер нәрсә ялган юк, нәрсә булган шул инде. Көндәлектә язылмаганы да дөнья. Алар ничек тә тагын бер көндәлек үзегез язасыгыз килмиме? Юк, инде анысын чыгармыйбыз инде хәзер. Без бик интектик инде квартира мәсьәләсе белән дә телефонсыз интектик. Менә бер дә җирмәгән кеше телефонсыз күз алдына китерегез. Сез хәзер бит менә һәр кемнең кесәсендә телефон. Юк бит телефоннар юк иде, бит инде проблема иде. Менә бүген ничек бәялиләр, дөрес бәялиләрме, кадерен беләләрме Фәнисируллинның мирасының кадерен беләләрме бүген? Фәнисируллинның сезнеңчә? Ну, турда нәрсә дип әйтим икән инде. Ну, менә 80 яшьле бер китабын чыгардылар инде, шигырьләр җыентыгы. Мәхәббәт турында гына инде бу шигырь башланган. Инде шуннан соң булай әйберләр мәдәни үзе үлгәчтән вафатыннан соң инде бер повесть һәм хикәяләр бар, аны чыгардык инде хөкүмәт исәбеннән. Үзенең вафат алдыннан гына, үләр алдыннан гына шигырь китабы бар иде. 3 ел китабын чыгармадылар инде. Шуннан соң 3 ел чыкмаганнан соң инде алып бардым, яңадан 4-нче елга да чыкмый дип тавышка барды инде. Ну, хәзер ул юк инде. Хәзер бит икенче кеше. Илләр бит инде хәзер инде. Аннан соң инде шул китап аркасында китте дә инде. Аннан соң Фәнискә инсульт булды, шул белән нәшрият директоры белән нәфескә кереп борчылды инде. 3 ел буена китте. Шуннан кадәр аны бит бер искә әйбер дә юк. Бер яңа әйбер, бер калын шигырь китабы. Шуны чыгармага шул инде борчылгандыр инде. Аннан соң инсульт булды инде. 6 ай ярым кашыкта тоталмыйча нитте. Аны Лена Шаев күреп китте менә.
китабының ул исән вакытта шул китабы арнасын чыкты. Инде исән вакытта күреп алды. Ленар Шәйх инде сигнальный экземпляр алып килгәндә Фәнис кошыкта тота алмыйдыр. Уже ниләрдә тота алмыйдыр инде. Йомры дип әйтәм бит, чынаяқта тота алмыйдыр инде. Шундый. Ну, очрашулар буламы, кешеләр киләме барыбер Фәнис ролен искә алып? Ну, киләләр инде булай. Әле менә Сабадан килделәр. Бер автобус халык инде анда. Алар элек укытучылар инде хәзер мәдрәсәдә укыйлар. Үзләренең хәзрәтләрен дә алып килгәннәр инде Фәнис рухына дуга кылабыз дип. Шулай итеп монда инде аш туздырып киттеләр инде. Сабалар. Тагын инде очрашуларда булдыгыз менә балалар кырына барып кайттыгыз дигән. Ну, инде гелә очрашугында булып тормый инде булай инде. Ну, булай элек килеп йөргән кызлар киләләр инде. Әгәр кызы килә инде безгә ул заны беләсә Динара. Шуның фамилиясын антам Әхмәтова микән инде ул кыз фамилиясы, хәзерге фамилиясы белән, хәзер икенче баласы белән дигәндә үтте. Очрашу нигә мәктәпкә ул да барган иде. Кайерләр киләләр инде, кайерләр килми. Килмәгән кешегә дә үпкәләп булмый, һәркем үз мәшәкате бит, тормыш бит. Хәзер бит ничектер чыга торган замана бит. Ну, аны барыбер дә искә төшерәләр, әйме сезнең? Төшерәләр була, инде шылтыратучылар күп инде. Фәнис абый менә фәлән җирдә чыккан әйберен укыдым инде. Фәлән китабын укыдым. Китабы юкмы сатуда дип инде шигырьме, прозамы инде көндәлектән калалым. Юк, китаплары юк инде, чөнки заманында чыккан китап безнең бер качанда бер елдан итмәде, үзебез чыгарганда ел шул чыгарган елның сатылып бетәдер. Без аны кыйммәт бәя белән сатмадык. Без теге сату белән ишеткән кеше түгел, без аны рәтен башында белмәдек. Нидер китап бер 51 сум белән чыкты да инде хәзер. Шуннан соң, ярар инде 1 сум диген. Үзебез чыгар, үзе чәкмим. Ярар инде 1 сум. Ничектер неудобно. Еш бу менә инде Фәниснең әйберләре укылсын гына менә шулай итеп инде. Шуңа без тик акча дип бер качанда кадалмадык. Шуңа юк дигәнсеме. Менә сез бер үзегез әйме калдыгыз, менә сез хатын-кыз буларак менә бәхетле булдыгызмы? Ничек стикелдисез сез? Ну, тормыш гел бәхеттән генә тормый инде ул. Сау-сәламәт белән сау-сәламәт кеше белән яшәгән гаиләдә дә төрле вакыт була инде. Мин бәхетле дип кычкырырлык беркемнең дә тормышында юктыр. Мин бәхетле дип кенә яшәгән гомумән юктыр инде. Төрле вакыт булгандыр инде. Ну, була инде без теге медрәгендә талаш медрәген үзара булай үзе өчен генә әйткәндә инде. Дигәндә. Фәнис күп эшлидер инде безнең күп эшләгән шанда. Нигә вакыт калмыйдыр. Күп эшләде инде, менә 20 сәгатьне Фәнисның тырыш кеше инде ул. Гомумән күп укыдыр, күп эшлидер, менә аның бит авыру бик көчле инде. Шушы бырылып таятылмаган киенә дә менә шул соңгы үзе исән вакытта чыккан шигырь китабында соңгы көннәрдәге шигырьләргә хәтлек кертте инде. Кайберләрен элек шигырьләр теге элек язылганнарын кайберләрен төшереп калдырып инде соңгыларын. Анда шушы декабрь айында, ноябрь айында язылган шигырьләр дә кирде инде. Аннан шу көндәлекләрен инде редактор итте инде. Шушы китапны әзерләп биргәннән соң мен инде нык тырыш кеше инде. Безнең Фәнисне далага чыгарып куйсаң да, үләннән булса йөр салып килә торган кеше инде, үлдерсең әйткәндә. Катып та үлмәс иде, ашкы да үлмәс иде. Ялгау түгел. Фәнис ишмидер безнең. Ну, мулла псия түгел. Бөтенләй теге ишми торган уф түгел. Ну, үзе генә бер качанда ишмидер инде. Оннан соң теләсә кем кирип, теге акча сырарга кергән, ярты сырарга кергән кеше белән тоже ишмидер инде. Ишмидер андайлар белән. Ну, булай туган көннәрендә дуслар җыелган гына теге. Туган көннәренә күбрәк кеше җыелады инде. Аның туган көне февральнең баштан ахырына кадәр төрле җирдә төрлечә язылган. Февраль буе йөриләрме? Февраль буе йөриләр. Әйе, мин шуланадыр инде синең инде ай буе туган көне буламы дип инде. Кайсыдыр бер китапта шешим чыгады шу. Бер язучылар турында китаптан аны төзүче бутагандыр инде. 10 февраль язган бергә булмаганы. Безнең 23 февральдә үзебезнең кичке мәктәп директоры
шундағы оқытушылар келедір енді. Әлі міне Фәнистің физика оқытушысы ауырып бата орын үстінде. Хәтері де жоқ. Жүрмейді әрлігінде. Нәлі Гарифовна. Бұлай енді, нешік деп айтайым. Онан мындай күндерде енді теге оқушылар, студентлар келелер енді. Фәнист янына яшьләр көп жүрдір. Біздің иде вообще бір қашанда кішін біз ешекні беклемедер. Бір қашанда біздің ешек қоя кісінде ешекні ашық қалдырып, ешекні беклемеді. Келген кішін тоже уақытта қадірлі кіші келген екен кірмейшек. Бір телефон жоқ, бір шуны біле жафалан адырайық бетінде. Келесі кіші телефоны болмаға шыттар аталмай бетінде. Шуңа енді қой уақытта қойтып кірішке қызлар білен алар. Шейсіп отыралар енді шунда. Қой уақытта міне әгірші қызлары келсе, олар опалы сіңілер, олар енді жештіріп алары, мен шығып кеткен болсам, бір нәрсе ішілері олар. Міне олар кебек қызлар, сирек анасын Рауля деген келедір, Хабибуллина қыз фамилиясына. Ол жетік комбинатында комсомол секретарийді. Ол әлдекі уақытта Әлегенде комсомол секретарийді. Қазір әлі қойсын музейға, ненде музей açıldı міне әлігіне, yoңағына. Кремлевский урамында yoңағына кішкенегіне музей açıldı діле. Шул музейде эшлейді. Шул музейға кеткен, ол міне бұл езде мектепте оқытадыр. Государственный музей, что государственный? Шул музейға кетті діле, біз сұраған ем, Рауля жоқмын деп. Міне ол бек не дейінде ол қыз. Тоже мен идея болмасам келіп кірсейінді. Фәнист бәліш ератады, ит білен бәрінгі бәліш ұяқта. Біздің бұяқта бет бәліш пішірме, пішірмақ, бүккен пішірлерінік бәліш. Рауля келсе, обязательно пішіредір енді ол пішіреге. Өзі табы бүтін ебірлеріне, ема? Өзі кіредір еді, пішіредір, ема? Ішік ашық бетінде кіреді енді Фәнистен сілешіп отыралар да. Фәнистен заказы боладыр, бәліш пішірелермен қойды шығар. Нәрсе білен ешісіз? Қар Фәнист абы болмағаш? Қазір нәрсейді, қазір қортағаш бір ішкі зәлгіріп болым, идегені едресіңін еткенде. Сейінді әлі нәрсе ішлеген жоқ. Әлі мені шушы китапларына енді сәуие, компьютерда сәуие жейді енді. Сонда шегерлеріне қораштырып енді китапқа кіртірге өшім архивында оқтарына бұзын екеулешіп. Сәуие компьютерда yazайын, мен қазір компьютерда yazмын, көзлерін açar. Сәуие дейінде. Мен енді сөйлештіріп, енді бұшылай кітапларына. Оның 12 томлық әйбірі бар енді, неттер шығараға деген. Біздіміне 80 ешіне томлықларына шығараға деген егенде. Ола жоқ барып шықмады енді, пока бір кітабын шығардылар, таған нәрсе болар. Вообще-то, қолымда әлі шуна кілөлем, қолымда бірінде қағазда жоқ шығарыға тиешілер еді енді. Бір гена елда шығарып болмайды деділер. Елға бір китапхана шығарабыз деп сөзге генә ышанып. Бұл түлеусіз китаплары, сізден ақша алмышы, өзлері шығарады. Хөкүмәт исәбенә инде, Министерство культуры шығарады. Бұл китап тоже Министерство культуры неден шықты, әлі шыққаны. Шигырьләр китабы, сүйеу битул қартаюны білмейді батала. Шыққанда ешулай моментально кибетте таралып та біткен. Мен бетінде бір өзім генә бір 50 китап алар, біз туған тумашарда көп бетінде. Фәнистлер тоже 6 баласын һәр берсінің 5-6-сы барды. Мен яқтан тоже енді көп. Анан таныш кішілер, келген қызлар, шуларға да береді. Китап, сәуие складқа барған, уже китаплар біткен. 37 генә китап алып қайтты. Біз ілешіп біттірдік, әлі башта білмедік. 37 китап алып қайтты, кибетлерді баздар әлдедік те, рәхетләні білештік. Яңадан кибетлерден ізлерге шықтық, кибетлерде біткен, уже сатуда бір китапта yok. Бір, может, оптовиклар алғандар енді ана көплеп сатар үшін. Китап нық бейе білен шыққан 260 сом. 260 сом естігіл бетінде. Любой шырақта 400 сомны ұрғытасы келмей, дұрысын әйтірге керек. Зұр бейе білен шықты. Әйбет шыққан енді болай. Бұл соңғы китабы ме? Соңғы китабы, күнделік китабы болады ма? Міне 80 ешіне шығарған китап. Ona Фәнис көрмеді енді. Күнделіктің тоже көрмеді, мұны тоже көрмеді. Һәм нендей планлар белән яшисез? Менә Фәнис планнар. Кагылышлы үзегезгә Костышылы нендей планы енді теге дөньяға китеп. Архивлар белән бара карыйсыз бит әле, нидер тагын планнарыгыз бар бит. Архивлар карыйбыз, архивлар нитәбез, томнар чыгармакчы буласыз, нидер планнарыгыз бар бит.
Ну, шуны әйттем бит инде, шу архивта актарынабыз дип инде. Ну, томнар чыгарга тагын ничәдер 12 том Ничә? бөтенсен дә туплап чыгарыргамы, нәрсәдер. Ну, менә шул әйтәм бит инде, 12 том итеп чыгарга дип сорап язган, жылга берне генә чыгарга булдылар инде, чыгып җитерме юкмы? Башчы әзерләдек инде яртысыннан күбесен. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.